Мында бигрәк тә кием сату бүлекләре кызыклы. Үземә берәр милли орнаментлар белән эшләнгән күлмәк алырга теләр идем. Печән базары күбрәк хатын-кызлар өчен. Алай дип әйтмәс идем, чөнки монда ир-атлар, егетләр өчен дә бик күп әйберләр тәкъдим ителгән дияр идем. Әйтик, тарихны чагылдырган китаплар. Иске татар бистәләре Казанда гына түгел, бөтен Россия буйлап булган. Татарларны Татарстаннан бүтән җакларда диаспора халык дип күп кеше уйлый, әмма дә ләкин без диаспора түгел, без төп халык, без ул җирләрдә 100 ел гына түгел, мең еллар буе яшәдек. Бакчысарайдан, Кырымнан башлап Себернең Томский шәһәренә хәтле хәзерге вакытта иске татар бистәләре сакланган. Менә без аларны сакларга тиеш. Ул безнең тарих, ул безнең тамыр. Минтимер Шарипович рәсемне мин бу бүләк итәргә бер дустыма, шуның өчен мин шуны алдым. Ул Минтимер Шарипович бабайны бик ярата, шуңа күрә мин шуны алдым, аңа бүләк итү өчен. Күп халык җыелган. Ну, как бы, минемчә, конечно, ул бик зуррак булсайды, ул как бы уңайлырак булыр иде. Ясалган футболкаларны кешеләргә күрсәтү, татар орнаментын күреп, аларны сувенир буларак кына түгел, көндәлектә дәгән алар орнаментлы киемнәр кия алдылар. Казан бик ямьле, бик охшай. Монда калырым.